Birinchi kun motor voqealar istelikli uchrashuvlar va esda qolar. Туганьяк музейінің тагын bir elektron станциясын ачу тантанасы булды. Ул район мәдәният йортының әдәбиятта һәм сәнгатьтә мөслимләр экспозициялар залында урын алган. Шәхесләр белән бизәлә Туганьяк тарихлары дип исемләнгән электрон станцияны тәкъдир итү тантанасында язучылар әлеге вакыйга уңайыннан үзләренең фикерләрен җиткерде. Монда электрон станциялар районыбызда өчәү булды. Өченчесендә мөслимебездән чыккан күренекле шәхесләр, иҗат әһелләренең исемнәре мәңгеләштерелеп килә. Бу көнне станциягә мөслимебез Сандугачы Миргариф Ханнанов, җирлегебездә яшәүче шагыйрьләр Лилия Шәймиева, Марсель Гыйльфанов исемнәре дә өстәлде. Электрон ниндидер бер станция деген шундай формат, һәм инде анда безнең инде бөтен сәнгать эшлекләре, рухи тормышыбызга, мөслимнең рухи тормышына кем дә өлеш керткән, аларны барысы да җыярдар. Ягъни мөслим менә барлый үзенең балаларын, талантлы балаларын. Шулар мисалында яңа талантлар туып үсә. Һәм инде менә без уйлыйбыз, менә күптә үтмәс безнең мөслимдә яңа язучылар берлеге әгъзаларда килеп чыгарады дип. Müslümüm şakırdımı, şakırsa da şakırmasa da kökten taş yağsa da men mında. Çünkü men tuğan yağımını, gaziz halkımını bir nindi arttırusuz, bir nindi kupşulanusuz, yola gaylanusuz yaratam. Hem gururlanam. Çünkü Müslümanlar alar şunday halk dina, akıllı, vaktına bilmey turgan, işçen, öz işin kay çaklarda күрсәтә bilmey turgan. Менә мен шундый якта туып үскән, һәм шуның белән гурурланам. Алга таба кунаклар мизгел яшьләр үзәгендә үткән түгәрәк өстәл артында сөйләшүдә катнашты. Туганьяк, туган тел әдәбият исеме астында үткән чарада язучылар татар әдәбиятына кагылышлы фикерләрен җиткерде. Мөслим үзенең шәхесләрен зурлый белә, улылый белә, һәм менә хәзерге вакыттагы вазгыятны да biz күреп чыктык. Менә мин балаларга тәрбия, милли тәрбия турында да бер-ике сүз әйтер идем. Без әби белән үстек. Милли тәрбия алып үстек дип уйлыйм мин. Менә хәзер әбисез яшиләр, урысча сөйләшәләр. Шуңа күрә безнең әзрәк аксый. Әмма бала йөрәгендә ул барыбер, ул бит татар булып туа. Бала йөрәгендә ул барыбер саклана. Анда Мөхәммәд ага Мәгдиевнең сүзе бар, ак кешеләр яши монда, ак күңелле кешеләр. Чөнки biz Зөлфәт кебек зур шагыйрьләр белән бергә укыдык, бер чорда укыдык. Университетта Наис Гамбаров анда, Фәрит Гыйлметдинов бар иде, Харрас Аюпов, менә шушындый зур талантлар белән бер чорда яшәвемә мин үзем бәхетле дип саныйм һәм аларның туган ягын һәр вакыт күрәсе килә. Кайтып, монда халык белән очрашып китәбез. Түгәрәк өстәл артында һәр язучы, һәр шагыйрь үз фикерен җиткерергә тырышты. Балаларны татар әдәбияты белән кызыксындыру, сөйләм телен камилләштерү, гаджетларны мөмкин кадәр чикләү кебек мәсьәләләр проблема буларак күтәрелде. Чарада ватан пәрвәрлек кыйммәте турында да сүз булды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.